21 майда мусульман календаре буенча Зөлкагъда айының 1 көнендә Болгарда изге Болгар җыены чарасы узды. Быелгы чараның үзенчәлеге булып Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең һәм аның сахабаларының 10 ядкәреннән торган уникаль экспозиция иде. Бу күргәзмә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән ачылды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көннәр, хәзерле хәзрәтләребез, кунакларыбыз. Бүген безнең өчен бик зур тантана, бәйрәм. 1101 ел. Истәлек билгесендә урын алган кыйммәтле әйберләр арасында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең чәче, май касәсе һәм кылычы, сахаба Билал радиллаһу анху һәм Пәйгамбәрнең хатыны Гайша радиллаһу анһаның һәм кызы Фатима радиллаһу анһаның чүлмәкләре, шулай ук аның кул тегермәне, Халид бин Әл-Валид радиллаһу анһаның сәфәрләрдә йөртә торган фляшкасы һәм көбәсе, Әбу Бәкр ас-Сиддиқ радиллаһу анһуның пешагы Кәгъбәтуллаһтагы караташның бер кисәге иде. Сәгать 12дә Җәмигъ мәчетендә җыен кунаклары белән бергәләп өйлә намазы укылды. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ. Шулай ук җыенда хәләл ярминкәләр эшләде, теләгән һәркем өчен хәләл продукция сатып алу мөмкинлеге бар иде. Изге Болгар җыены бәйрәме 2005 елдан Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте һәм Татарстан Республикасы Спас муниципаль районы ярдәме белән үткәрелә.